Тапшыруыбызның алдагы котлау сәламен без Николаевка районы Зур Җирклей авылына юллыйбыз. Бүген 23 октябрь көнне үзенең 70 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Рафикова Хадиша Ирфан кызы каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны кызлары Раилә, Алисә, кияүләре Арыслан, Лекман, оныклары Гөлнур, Хамид, Үмәр, Мәдинә, Камил, Мәрьям, Амира, кечкенә оныкчасы Амина һәм кодагыйлары котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Безгә тормыш бүләк иткән, бөтен йөрәк җылысын биргән, безнең өчен тынгысыз көннәр, йокысыз төннәр кичергән газизыбызга нинди генә теләкләр теләсәк тә аз булыр сыман. Тормышыбыз бизәге булган әниебез матур да, батыр да, мәрхәмәтле дә, изге күңелле дә. Зур үсеп, үзебез әниләр булсак да, без төпле киңәшләр сорап синең янга киләбез. Синең һәрчак безне аңлаганыңны, ярдәмеңнән ташламавыңны беләбез. Әнкәйдән ерак яшәмәвебез белән без бик бәхетле. Вакытыбыз чыккан сайын аның янәшәсенә барабыз. Тәмле ризыклары белән сыйлап, безнең белән аралашып, әнкәй дә көнен матур уздыра. Инде 6 ел ялгыз канат кагуына карамастан, ул һич кинәдә сары сагышлы ялгызлык хисе татымый. Оныклары ял көннәрендә янәшәсендә куналар, без дә көн дә анарга кунакка барабыз. Кадерлебез Хак Тәгалә кушкан юлдан матур атлап, гыйбадәтле гомер кичерә. Сөеклебез, син гаилә учагын, тынычлыкны саклаучы. Мәхәббәтең, сабырлыгың, назың һәм ниләр генә кылсак та гафу итә белүең өчен синең алда баш иябез. Синең иңнәрдә бик зур йөк, гаилә мәшәкатьләре дә, һөнәри эшчәнлектә, балалар тәрбияләүдә булды. Барысы өчен дә бик зур рәхмәт. Кадерледән дә кадерлебез. Сиңа озын гомер, имин көннәр, балаларыңның куанычларын гына күреп яшәвеңне телибез. Күңелең тыныч, килер көннәрең матур һәм һәрчак бәхетле булсын. Кулларыңнан әни гөлләр тама, тырышлыгың бар да үзеңнән. И әниебез, һәрчак сәламәт бул, нур сирпелсен синең йөзеңнән. Тыныч, сабыр, игътибарлы, намуслы, тырыш, тыйнак. Ходай шушы сыйфатларны биргәндер сиңа җыйнап. Алларыңа килеп баш иябез, рәхмәтләрне сиңа әйтәбез. Дугаларың белән ярдәм итеп сау сәламәт яшә әниебез. Балаларым диеп өзелеп тордың, кимхур итеп безне йөртмәдең. Алтыннан да кыйммәтлерәк әни, синең әйткән һәрбер сүзләрең. Рәхмәт әни сиңа, мең рәхмәт. Һәр чакта да булдың түземле, җаның тыныч, күңелең аяз булды. Ходай олыласын үзеңне. Кырышныкы булсын тазалыгың, кояшныкы булсын гомерең. Гомерләрең булсын бәхетле, бәхетләрең булсын гомерле. Хөрмәтле Хадиша Ирфановна, бәйрәм мөбарәк булсын. Итәгатьле балаларыгыз кадер-хөрмәтен тоеп 100 яшькә кадәр җитегез. Бәхетле булыгыз. Самавыр шыжылап, ипи салыр үшін миш қызу. Қапқалар, ашықлар, тәрәзәдә утылар, бәхет әнекәйдә син болу. Қапқалар, ашықлар, тәрәзәдә утылар, бәхет әнекәйдә син болу.
әнекәй